Анкарада 14 сағат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 28 ноябрь җомга сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Тюрксат 3А һәм Тюрксат 4А иярченнәре белән 3w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңлау кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең географик теркәлгән эшләнмәләре программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоан Рим папасы Лев 14-нең Төркиягә сәфәрен уртак нигезләрне ныгытучы бик мөһим адым дип атады. Мин чын күңелдән ышанам, Төркиядән килгән хәбәрләр төрек ислам дөньясына һәм бөтен христиан дөньясына барып җитәчәк, дөньяда тынычлыкка өметләрне тагын да арттырачак, диде ул. Дискриминация һәм тыныч яшәү турындагы фикер алышулар дәвам иткәндә Эрдоан түземсезлек низах тудыра, низах бүленеш, нәфрәт һәм көч куллануга китерә. Көнбатышта исламофобия һәм ксенофобияның көчәюе бу явыз циклның чагылышы, диде. Рим папасы Лев 14-нче илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоанның чакыруы белән пәнҗешәмбе көнне беренче рәсми шитил сәфәре кысаларында Төркиягә килде. Ул Төркиягә аяк басу белән глобаль тынычлыкның мөһимлеген ассызыклап, әлеге сәфәрнең моны дөньяга искә төшерергә ярдәм итәчәгенә өмет белдерде. Папа Анкарада Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоан белән күрешеп сөйләште. Бүген ул Истанбулда дини чараларда катнаша. Шимбә көнне папаның гыйбадәтханәләргә баруы һәм патриарх Варфоломей белән очрашуы көтелә. Аның Төркиягә сәфәре 30 ноябрьгә кадәр дәвам итә һәм Изникта төгәлләнәчәк. Башка темаларга. Израиль армиясе Сүриянең көнбатышындагы Кунейтра җирлеген артиллериядән утка тотып, әлеге илнең суверенлыгын тагын бер тапкыр бузды. Җирле матбугат хәбәр итүенчә, Израиль артиллериясе Кунейтрадагы Тел-Әл-Ахмарның көнчыгышына 3 тапкыр ут ачкан. Хәзергә кадәр зыян күрүчеләр яки матди зарар турында хәбәр ителмәде. Бу Фәләстин мөхаҗирләре агентлыгы Израильнең Йорданның басып алынган көнбатыш үзәнлегендәге мөхаҗир лагерьларына һөҗүмнәре сәбәпле 32 меңнән артык фәләстинленең яшәгән җирләрен ташлап китәргә мәҗбүр булуын белдерде. Оешманың мөдире Ролан Фридрих Израиль даирәләренең Җәнин мөхаҗир лагерендагы 190-нан артык бина өчен 2 күмәк җимере күрсәтмәсе бирүен, киләсе көннәрдә тагын 12 бинаның җимереләчәген һәм моның төбәктәге лагерьларның топографиясын кабат формалаштыру тырышлыкларының иң ахыргы этабы булуын сөйләде. Украина лидеры Володимир Зеленский тынычлык урнаштыру өчен җирләрен Русиягә тапшыру белән килешми. Бу хакта илбашы аппараты җитәкчесе Андрей Ермак җиткерде. Зеленский илбашы булган чакта беркем дә безнең җир бирүебезне көтмәсен, ул җирләрне тапшырмаячак, дип әйтте Ермак. Бу сүзләре белән ул Киевның Русия көчләре басып алган җирләрне бирмәячәге турындагы күптәнге принцибын раслады. Ермакның белдерүе Русия дәүләт башлыгы Владимир Путинның Украина көчләре Кремль үзенеке дип исәпләгән җирләрдән чыгып киткән очракта Мәскәүнең һөҗүмне туктатачагы турындагы сүзләреннән соң ясалды. Әгәр ризалашмасалар, Путин бу җирләрне көч белән үзләштерәчәге хакында кисәткән иде. Хәзерге вакытта Русия Украина җирләренең якынча 5тән 1 өлешен контроль итә һәм басып алынган территорияләрнең статусы тынычлык урнаштыру процессының төп киртәләреннән берсе булып кала. Русия хәрби көчләре көнчыгыш Украинада әле дә әкренләп, ләкин җимергеч рәвештә алга бара. Анда Украин көчләре сан буенча азрак һәм кораллар җәһәтеннән дә өстен түгел. Шул ук вакытта Вашингтон 4нче елына керәчәк сугышны туктату өчен тырышлыкларын яңартты. АКШ рәсми затлары Мәскәү белән Киев катнашачак, киләчәк сөйләшүләрдә бу көтелмәгән тынычлык планын камилләштерергә өметләнә. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Гонконгта соңгы елларда булган иң зур янгында үлүчеләр саны җирле матбугат чаралары язганча 128-гә җитте. Рәсми затлар Тайпо районында урнашкан торак комплексында чыккан утның контроль астына алынуын белдерде. Хәбәрләргә караганда үлүчеләр арасында бер янгын сөндерүче дә бар. Вакыйгада шулай ук 76 кеше җәрәхәтләнә, шул исәптән 11 янгын сөндерүче. Хәзерге вакытта 56 яраланучы хастаханәдә. 280 кешенең югалуы турында белдерелгән. Коткару эшчәнлекләре дәвам итә.
Янгын шәршәмбе көнне төшке саатләрдә башланды. 1900-дән артык фатир булган комплекста ремонт бара һәм моның өчен тыштан куелган бамбук корылмалар аркасында ут бик тиз тарала. Комплекс якынча 4000 кеше яши торган 8 биек катлы блоктан тора. Ремонтны башкарган төзелеш ширкәтеннән 2 идарәче һәм 1 киңәшче инженер ваемсызлык аркасында кеше үтерүдә гаепләнеп сак астына алынды. Гонконг 17 ел эчендә беренче тапкыр шәһәр өчен иң югары 5-нче дәрәҗәдәге янгын афәте белән очрашты. Шри-Ланка, Индонезия һәм Таиландтагы су басуларда 200-дән артык кеше үлде. Муссон яңгырлары китереп чыгарган афәт зур матди зыян да салды. Шри-Ланкада 10 көн дәвам иткән зур су басулар һәм җир шуышуларда ким дигәндә 56 кешенең гомере өзелгән, 21 кеше һаман да табылмаган. Зарар күргән урыннарда коткару операцияләре дәвам итә. Күрше ил Индонезиядәге Суматра утравында көчле су басу һәм җир шуышуларда кимендә 62 кеше үлгән, меңнәрчә кеше йортсыз калган. Дистәдән артык югалучы турында хәбәр ителә. Таиландта үлемгә китерүче су басулар белән көрәшә. Хөкүмәт җомга көнне ясалган белдерүгә караганда, илнең көньяк вилаятләрендә 87 кеше үлгән. АКШ тиздән Венесуэлада наркотикларга каршы көрәш максатыннан җир өсте операцияләре башлаячагын белдерде. Кешеләрнең хәзер диңгез юлы белән наркотик ташырга теләмәве күренә һәм без аларны җир өстендә туктата башлаячакбыз. Җир юлы тагында уңайрак, бу бик тиз хәл ителер дип әйтте Илбашы Трамп АКШ хәрби хезмәткәрләре белән аралашканда. Трамп хөкүмәте Венесуэла дәүләт башлыгы Николас Мадуроны америкалыларның үлеменә китерүче канунсыз наркотиклар әйләнешенә өлеш кертүдә гаепле һәм моңа каршы көрәшү өчен мөмкин чараларны карый. Мадуро исә үзенең канунсыз наркотик сәүдәсе белән бәйләнеше булуын кире кага. АКШ көчләре сентябрьдән бирле Кариб диңгезе һәм Тын океанда наркотик ташуы фаразланучы корабларга ким дигәндә 21 һөҗүм башкарды. Нәтиҗәдә 83 кеше үлде. Соңгы атналарда АКШ хәрбиләренең Кариб диңгезенә яңа көчләр җибәрүе һәм чараларны көчәйтәчәге турында хәбәрләр таралды. Reuters агентлыгы 4 АКШ рәсмиенең сүзләренә нигезләнеп, шимбә көнне АКШның Венесуэлага карата операцияләренең яңа этабын башларга әзерләнүен хәбәр итте. Бу соңгы хәбәрләр иде. Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүгенге тапшыруда һәм җирле һәм глобаль үлчәмдә тәэсирен сиздергән пластик пычрану кризисы турында сөйләшәбез. Безнең хикәя 1960 елларда Карачида башлана. Маҗид Мотани 1960 еллар башында бала чагында әнисе аны базарга май яисә сөт алыр өчен металл савыт һәм үрелгән кәрҗин биреп җибәрә иде. Ул вакытларда полиэтилен пакетлар юк иде. 1967 елдан бирле Карачида балык тоту белән шөгыльләнгән Мотаниның сүзләре чынлап та уйландыра. Хәзер бу гадәт бөтенләй юкка чыкты. Һәр өйдә полиэтилен пакет кулланыла. Кибеттә, базарда дарулар алганда да кай вакыт көненә 30 пакет кулланыла. Карачиның 129 километр озынлыгындагы яр буенда күзәтелгән контрольсез пластик куллануның нәтиҗәләре коточкыч. Һәр муссон сезонында йөзләгән тонна пластик калдыклар, шул исәптән полиэтилен пакетлар, шешәләр һәм чипс белән печенье тергәкләре яңгыр суы каналлары аша Гәрәбстан диңгезенә агып төшә. Мотаниның чынбарлыгы чынлап та куркыныч. Безнең балык тоту челтәрләре полиэтилен пакетларга эләгә. Балыкчылар бөтен көннәрен аларны чистарту белән үткәрә. Диңгез төбе төпкә төшкән пластиклар белән капланган. Бу хәл балыкларны ераклаштырып, Карачида балык тоту белән көн күрүче җәмгыятьләрнең чыганакларына куркыныч тудыра. Пластик мөгаен безнең өчен беренче проблема. Бу җирле кризис чынлыкта глобаль проблеманың чагылышы. Һәр ел 400 миллион тоннадан артык яңа пластик җитештерелә.
Сәяси катышу булмаса, пластик җитештерү 2040 елга кадәр 70%-ка артыр дип көтелә. Мондый кискен вазгыятьтә 170-тән артык ил вәкилләре пластик пычрануны киметү өчен глобаль пластик килешүенә кул кую максаты белән 5-15 август көннәрендә Женевадагы Милләтләр сараенда җыелды. Глобаль пластик килешүе озон катламын югартучы матдәләр турындагы Монреаль протоколы яки Париж килешүе кебек борылыш ноктасы итеп әзерләнгән иде. 100дән артык ил пластик җитештерүне киметү, зарарлы химик матдәләрне этаплы буларак бетерү һәм калдыкларны эшкәртүне пропагандалау өчен кыю чараларны хуплый иде. Ләкин пластик пычрануны киметүгә кагылышлы килешү өчен үткәрелгән сөйләшүләр АКШның көтелмәгән сәясәт үзгәреше аркасында туктап калды. Дөньяда пластик җитештерү буенча икенче урында торучы АКШ башта Авропа Берлеге һәм Япония кебек югары максатлы илләр белән бердәй позициядә иде. Әмма 2025 елның гыйнварында вазифасына керешкән АКШ илбашы Дональд Трамп җитәкчелегендә АКШның позициясе кискен үзгәрде. Әйләнә-тирә мөхит галиме Маркус Эриксон сүзләренчә, АКШ хәтта гомум утырышта да бу пластик килешүе түгел, калдыклар белән идарә килешүе дип әйтте. АКШ глобаль җитештерү шикләрен билгеле бер пластик продуктларга яки аларга өстәлгән химик истәмәләргә тыюларны хупламавын бик ачык рәвештә белдерде. Җитди индустрия лоббисының Женева сөйләшүләренә зыян китерүе белдерелде. Җыелышта нефтехимия һәм пластик индустрияләреннән 234 вәкил катнашты. Кайберләре хәтта милли делегацияларга да кертелде. Эриксонның сүзләре гаҗәпләндерә. Лоббичылар галимнәрдән 4 тапкыр диярлек күбрәк иде. Сәнәгатькә сөйләшүләрдә өстенлек итәргә бирү зур бер яклылык тудырды. БМОның бер тавыштан карар кабул итү процессы кризисны тагында тирәнәйтте. Бер илнең алгарышка вето куя алу процессның түбән максатлы дәүләтләргә пропорционал булмаган вәкаләтләр бирүенә китерде. Нәтиҗә, җитештерү шикләрен үз эченә алмаган кабул ителмәслек һәм максатсыз килешү проекты тексты. Килешү тавышка куелды, әмма кире кагылды һәм сөйләшүләр 1 минуттан да кимрәк вакыт эчендә тәмамланды. Караши балыкчылары кебек кичкенә җәмгыятьләр өчен пластик куллану турындагы килешү буенча сөйләшүләрнең уңышсыз тәмамлануы җимергеч зыян китерде. Матаниның сүзләре хәлнең җитдилеген ассызыклый. Ул ел буе каналларны яба һәм муссон сезонында да диңгезгә агады. Бөтен яр буенда су бозылды, балыклар моннан китә. Агулы химик матдәләр белән тулган микропластиклар кеше организмына керә һәм яман шиш кебек сәламәтлек проблемаларына китерә. Эриксон килешүне БМОдан тыш хәл итәргә кирәк дип әйтә. Безнең югары максатлы килешүне кабул итә һәм көчле сәүдә блогына әйләнә алырлык коалициябыз бар ди ул. Ул бу алым түбән максатлы дәүләтләрне тагын да югарырак стандартларга буйсынырга мәҗбүр итә ала ди. Матани өчен бу мәсьәлә шәхси. 1960 елларда полиэтилен пакетларының диңгезләрне пычратканын хәтерләмим. Аллаһ сәясәтчеләр безгә бераз акыл бирсен, пластик куллануны кискен киметергә кирәк, ди ул. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бу хикәя Карачи балыкчылары яки глобаль дипломатларның уңышсызлыгы турында гына түгел. Бу без барыбыз да яшәгән планета турында. Пластик кризисы безнең шәхси сайлауларыбыздан алып глобаль сәясәткә кадәр һәр дәрәҗәдә чаралар күрүне таләп итә.
Türkiye'nin geografik türkelgen işlenmeleri. Muhterem tыңлаучылар, Türkiye'nin Künyak-Künçıгыш Anadolu төбәгендә урнашкан Siirt шәһәренең Эрух районы хакимиятенең мөрәҗәгатеннән соң Siirt шәл-шәпик тукымасы 2022 елда Türkiye'nin географик теркәлгән эшләнмәләре арасына керде. Бу тукыма бу җирләрдә кәҗә йоныннан ясала. Кәҗә йоны асфадель исемле үсемлек ярдәмендә крахмаллана һәм табигый буяулар белән буяла. Тукыманы ясаганда химикат кулланылмый. Шәл-шәпик тукымасының иңе ким дигәндә 33 см була. Буе исә 130 белән 300 см арасында. Кышын җылы тота, җәен тирләтми торган үзенчәлеге бараның. Бу тукыманың үткәне якынча 600 еллык традициягә барып тоташа. Кәҗә йоныннан тукыма ясау өчен зур осталык кирәк. Бу эш 1 ай тирәсе вакыт ала. Türkiye'nin geografik türkelgen işlenmeleri. Muhterem tыңлаучылар, Türkiye Avazı Radyosu'nun Tatar tilindəgi topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerçen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle qoşumtası oşa tığınlayasız. Bizden programma her gün Türkiye hem Qozan vakıtı bilen gündüzgün saat 2'de 19 metrlik qısqatılığının 15.360 kilo kesişliğinden Türksat 3A hem Türksat 4A yerçine bilen www.trtdinna.com internet adresi oşa vot is radio kanalından topşula. Yarta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozan vakıtı bilen saat kişke 8. ortada 42 derece künçağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen www.trtdinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT Dinna qoşumtası oşa. Vot West Radio kanalından tığınlayasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kıtıp qalabız. Muhterem tыңlаучылар, bizning adres latin harflari bilen PK33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06443. Elektronik poçta adresimiz tatar_işareti trt.net.tr. Әлегә biz sizin bilen sağollaşabız. Efirde kilesi uçaşıya kadar.